Sələt, sənə 20 yaş, mənə 22 yaş, bizim yaş ayırması ibarə 2 yıl. Şuna görə indi bizim qiziqsınlarımız ortaq deyəsim kilə, bizim dünyaga qarashimiz ortaq, həm də şu ortaqlıq gələcəkdə saxlansın deyəsim kilə. Həm ümumən mənə biz senin bilan birgə izgə iz atlasaq, bikşə bulur idi deyəsim kilə. Həm indi Sələt sen mənim işimdə түгел minləgən yaşdaşlarımızın, dostlarımızın dünyadakı ən yaxşı quyaşı bulub qaldı. Min Belgiya Tatarları reisi Urunbasarı. Sələtnin tuğan gününə atalab Qazanğa kildim. Min Sələtni bik yarattam, həm onların işi bilən bik sıqlanam. Sələt bilən biz kiləşək proyektlarımız turunda söyləşirgə kildik. Qadirli səlkişlər, qadirli Sələt, min seni bəyram bilən qutlayıb, sənə isənlik, sağlıq, uzun ömür tağın, mənə şulay 100 mərtəbə 20 yıllarını şulay gürlətib, matur etib ötərgə yazsın bəyram bilən. Bütün dünyada mənə 100-gə yaxın Tatar yaşları işması var. Alar isimindən, şın көңілдән туган көне белән кутлыйбыз. Ул һәр вакыт бер урында гына басып тормасын, үссен, яшьләргә дәрт өстәсен, көч өстәсен, һәм безнең татар милләтенең бер асыл кашы булып калсын. Qadirli Sələtім, мен сені шын көңілімнен шушындай юбилейің білән құтлыйм. Мен бары тек рәхмәт кенә әйтәсем килә, һәм зур уңышлар. Сәләт, біліп тор, синең әле киләчәгең алда. Мен Сәләткә озын гомер телим, һәм алга таба да безнең балаларны да Сәләткә кабул итүен телим. Мен һәрберегезгә Сәләт Австралияга барып кайтырга телим, һәм менә шундый дусларны Казанда очратырга телим, Австралиядан дусларны. Siz Minajat Австралиядан, Сәләткә салам. Сәләт булган җирдә уңыш, җиңү һәр вакыт булыр. Ура! Булган теләкләр бик гади. Сәләт үзенең кыйбласын киләчәктә саклап калсын. Шушы башлаган юлынан баруын дәвам итсен, һәм ныгысын, көчәйсен, һәм үзенең киләчәктә әле башка зуррак юбилейларын да шулай матур итеп үткәрсен. Я желаю Сәләту только процветания, потому что это самый брендовый проект Республики Татарстан, и чтобы он как можно больше с каждым годом приобретал последователей, чтобы все ребята хорошо знали нашу национальную культуру, наш язык, чтобы они делились всем тем, что они получают от этого проекта с другими ребятами, и чтобы он обязательно приобретал международное звучание. Bizdə, Sələtdə halkımızın kiləşəgin tüzüyü, kiləşəginə nigiz sola. Məktəb ol kiləşək, Sələt ol kiləşək. Sonra en izgi tiləklərini tilərgə mümkün kiləşək üçün. Әлбәттә, 10 елдан да bunu төслек күрәм. Тегенде кеше саны, Сәләттә торган кеше саны, минемчә, берничә тапкыр күбәйер дип уйлыйм. Чөнки ни өчен мин аны иртәгә дә шулай күрәм? Чөнки инде бу бөтен акыллы җегетләрне һәм кызларны җыйган оешма, 10 елдан да шулай иң асыл җегетләрне һәм кызларны җыйыр дип уйлыйм. Инде аларның саны артыр дип әйтер өчен нигезебез бар, чөнки елдан елга бу сан меңнәгән санга арта бара.